Для татарской деревни 17 века такие вот плетеные дома были обычным явлением. Простому народу, живущему рядом с лесом, в царской России не разрешалось рубить деревья и строить деревянное жилье. Но и в землянках, и в шалашах татары никогда не жили. Народ вел оседлый образ жизни, имел постоянное селение и, соответственно, строил постоянное жилище. Плетеные дома были небольших размеров, всего 4 стены. Отсюда и название «четырехстенка», максимум 10-13 квадратных метров. Большую часть помещений занимала кровать, лежанка. У татар она называлась секке. На самом краю стол и лавка. Детей было много. В некоторых семьях их количество доходило до 10 человек. В 19 веке в татарских деревнях начинают появляться вот такие саманные дома. Правда, назвать вот этот строительный материал кирпичом можно лишь с натяжкой. Конечно, форма есть, но это своеобразная смесь глины и соломы. Саманные дома были значительно дороже, но и теплее, чем плетеные. Саманные дома – это уже практически жилье бизнес-класса. Оно в разы превосходило плетеное строение и по качеству материала, и по уровню теплоизоляции. Спустя 2 века жизнь людей становится гораздо легче и комфортнее. Медный самовар в доме свидетельствовал о достатке и радушии хозяев. И все же главным атрибутом жилища во все времена у татар остается печь – душа татарского дома. Ул элек рус халкында булган, мич башында йоклаганнар. Әйе. Безнең татарда мич башында йоклау булмаган. Анда әйберләр киптергәннәр. Балалар юешләнеп керә бит инде, ләкин мин хәтеремдә, без юешләнеп кергәч, сикереп менеп утыра торган идек мич башына. Монда бит инде ипи күәсе тора һәм инде бал бочкасы тора. Элек бездә татар авылларында төмәнәктә аракы, көмешкә эчү булмаган, бал куйганнар. Но ул исерткеч булганмы соң? Башларына киткән инде ул. Ашлар җыйганнар, кунаклар җыйганнар. Кунакка инде Берничә градус булган инде. Әйе, кунакка инде бал белән сыйлау булган. Вся кухонная утварь в татарском доме находилась ближе к печи, так как большую часть своего времени хозяйка проводила в этой части дома. Кстати, именно среди посуды встречается наибольшее количество архаизмов, слов, которые уже вышли из обихода. Җилпүш. Юлпыш. Ә бездә җилпүш. Бер авылларда, ишеттем мин, Әгерҗе якларында җилпүш. Бездә юлпыш. Юлпыш әниемнең һәрвакыт шушындый киштәсе бар иде, киштәдә тора. Ул он коры булырга тиеш, и җылы булырга тиеш. Һәрвакыт кирәк икән, алып кына тиз генә камыр ашлары пешерергә. В зависимости от территории проживания народа немного менялось название того или иного предмета. Но в целом язык татарского народа, проживающего на западе от Татарстана, остался неизменным. Безнең авылыбызда ревизиялардан ана безнең китабыбызда архив документларында күренеп тора. Ревизия, ничәнчә ревизиялар үткән, анда барсы да татар, татар, татар дип язылган. Бик сирәк кенә бер семья рус юзиннар булганнар, гаиләсе булган, килгән бер-ике башкорт килене булган. Бетте. Бөтенебездә калганнарыбыз татар дип язылган, татарларбыз. По словам организаторов, в этом этнографическом музее нет ни одного бутафорского предмета. Экспонаты собирали по татарским деревням Туймазинского района Башкортостана. Народ здесь к своей истории относится с особым трепетом, помнит свои корни, чтит все обычаи и традиции. Местный предприниматель Фанир Галимов долгие годы мечтал воссоздать историю своего села. Он изучал архивные документы, обращался к данным переписи населения. Этот этнографический комплекс не только итог его многолетнего труда, но и восстановление исторической справедливости. Менә бу йортлар ул нәкъ менә татарлыкны исбат итүче әйберләр бит инде, әйме? Үзебезнеке бу, үзебезнеке безнең. Без менә үзебезне без татар дип йөрибез. Без тарих буенча да татар. Безнең йортлар белән без яшәгән һәм безнең әтиләр, әбиләр, бабайлар торган йортлар. Менә аларның истәлеге, аларның монда рухлары, аларның монда бөтен яшәеше шулай булган. Самую настоящую уникальную красоту татарскому дому придавали изделия ручной работы. В каждом доме было огромное множество различных покрывал, занавесок и салфеток. Их вышивали темными вечерами под старинные песни, и каждая семья бережно хранила и передавала это наследие от одного поколения к другому. Помнить свою историю – это одно из главных характерных качеств татарского народа. Менә бер апабыз, олы яшьтә, сиксәненче яшьлек апабыз, ана шул самавыр кырына утырды. Күз яшьләре тама инде. Елай, чын-чынлап елай. Балалары ике-өч тапкыр керделәр. Әни, әйдә чык инде. Әни, әйдә инде. Юк, менә утырган, мин үз өемә кайткан кебек дип. Менә чынбарлыкка кайтып керәләр алар. Здесь нет дорогих интерактивных мультимедийных технологий, но это место притягивает своей простотой, искренностью и правдивостью, где каждый может прикоснуться к истории своей семьи и своего рода. Әгәр дә чынлык булмаса, кешегә ышандырырга кирәк бит. Кеше күрергә тиеш, үзенең үзенең э, үткәнен, үзенең бабаларының үткәнен күрергә тиеш. Ул аны күрмәсә, ул аны ышанмый, күрми, аннан тагын нәрсәдер, шуны ышандырыр өчен тагын нәрсәдер эшләргә кирәк. Ә монда ышанып торасы юк. Үзе килеп тотып карый да, шунда уже ул белә, ага, бабалары ничек яшәгән аны. В летнее время этот этнографический комплекс посещает тысячи туристов, которые узнают другую действительность, откровение извне. Жизнь одного народа, которого разбросало по всему миру, и где в каждом уголке он смог сохранить самого себя. Ильзира Юзаева, Андрей Кузьмин и Константин Илларионов. «Семь дней».